Түбән Камалылар яшел десантка кушылды. Шәһәрдә яшәүчеләр Каракүл сулыгын шүп-чардан чистартты. Казаннан килгән водолазлар су төбен кирәкмәгән әйберләрдән чистарткан арада волонтерлар яр буен тәртипкә китерде. Эш барышын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Водолазлар бер артлы сулык төбенә төшә. Бүген аларның максатлары кеше гомерен коткару түгел. Казан белгечләре экологик чарада катнаша, Сүбәләк күлен чистарта. Яр буенда да дистәләгән волонтерлар эшли. Чиста булачак хәрәкәт активистлары кулларына капчык алып, әйләнә-тирәне пластик шешә, кәгазьләрдән чистарталар. Экологик өмәгә сәнәгать предприятиесе хезмәткәрләре, студентлар һәм гади шәһәрдәшләр дә кушыла. Нижекамск районында Каракүл күленә килдек. Шәһәребезне шүптән чистартырга, пычраклыктан әзрәк чиста булсын дип, шәһәребез безнең төрле бүген безнең менә монда мусор, шүп алай күп дип әйтеп булмас. Ну, шүп бар. Без эшлибез. Без һәр вакыт шундый мероприятияларны уздырабыз һәм безнең Түбән Кама шәһәребезне чистартабыз. Әйтергә кирәк, активистлар экологик чарада даими катнаша, атна саен яңа урын. Бу юлы яшел десантка Казаннан килгән белгечләр дә кушыла. Барлыгы 30 водолаз. Алар Рус җәмгыяте оешмасына карый. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар.